Данил. Мен КВХ Мухаммедшин хуҗалыгында главный агроном булып эшлим. Шуңа 13 ел булды. Безнең төп проблема кукуруз җирләрен эшкәртү инде. Сукалап та эшкәртәбез. Сука белән бөтен җирне тизгән эшкәртеп өлгереп булмай. Шуның өчен быел демо показ белән Доров агрегат алды. Безгә бик ошады. Хәзер үзебезгә яңа алып кайттык менә. Шуның белән эшлибез. Тирәнлеге әлегә 28 сантиметрда эшли. Бу комбинированный агрегат. Алдан дисклар ваклап бара. Тирәнлеккә кертеп анда 15 сантиметрга ма. Артыннан каток бара. Яна күрәсез җирнең ничек калганын. КФХ Мухаммедшин хуҗалыгында 16 елдан артык эш хезмәт куям һәм дөресен әйтәм, шушындай агрегатны беренче тапкыр күрәм. Мондай кукуруз басуында былай җиңеллек белән эшләгәнем гомумән юк, ничә еллар йөреп. Бик тәген яхшы агрегат. Сельхозмаш агро хуҗалыгына бик зур рәхмәт. Шушындай безне тәэмин иткән өчен вакытында техник карау оештырыла. Проблемалар булса, шундук хәл ителә. Аллаһның рәхмәте булсын, сән сау эшләгәсен. Барыбызга да, аларга да, безгә дә иминлек булсын.